Гомумән популяцияның санын контрольда тотсак та, охот хозяйство белән барыбер безнең кыргый хайваннарның авылга якынаю күзәтелә. Иске йортларда, иске агач араларына чытырманлыкларда безнең төлкеләр күренештә. Шуңа күрә инде безнең мөрәҗәгать, әгәр дә безнең авыл халкы яхшырак белә үзенең территориясын, анда кайда безнең төлкеләр эшләй торган җирләр бар. Инде авыл башлыгы аркылы шушы охот хозяйствога хәбәр итеп, бу төлкеләрдән котылсак, яхшырак булыр дигән нәтиҗә. Һәм инде шунысын да әйтергә кирәк. Безнең охот хозяйство 10 кешегә кадәр охотниклар җыела алалар. Шуңа да оперативно бу мәсьәләгә реакция ясарлар дибез. Барыгызга да исәнлек, саулык. Инде шундый афәтләрдән, шушы чирләрдән безне үзебез саклансак иде, һәм инде бу чирләрне булдырмау өстендә эшләсәк иде.